Төннәрендә йоклый алмый ята. Чуалалар уйлар башында. Шул уйларның төеннәрен чишеп, уйлый-уйлый ятам башында. Уйларымның иге-чиге юк шул. Койсын сүтәм, койсын кырамын. Койшагымда мин дә үз-үземне сабый бала итеп туямын. Уйлар йыракларга алып китә. Хыял диңгезендә йөзәмен. Күңел юатырга җырлар язам, кырыс сынауларга түзәм. Омтыламын алга матур итеп, яшәр өчен уйлар кырамын. Күңелем төшсә, яки рухым сынса, моңлы җырларымны сузамын. Уйлый торгач бер шак уйларымнан чыгып килә барам ышына. Гомер йомгакларын сүтә-сүтә, шөкер итеп яшим барсына.